Alhamdulillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihi mecmain. Бүгінгі күндә без кайберебез инде менә шы өндәргә тырышабыз кешеләрне дингә һәм күп вакытта борчылып китәбез. Безнең аркылы кеше дингә килми дип. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам булып, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вассалам дингә өнди һәм кешеләр ислам динен кабул итми менә бу Таиф шәһәрендә. Һәм билгеле, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам ул һәр вакыт үзеннән эзләде гаепне. Һәм менә монда Вади ан-Нахла дигән җирдә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам инде Коръан укый һәм җирдә йөрүче бер төркем җиннәр шушы Коръанны ишетеп алалар. Бу хәбәрләр инде әйтелә Ал-Ахкаф сүрәсендә 31-36 аятларда һәм аерым җин сүрәсе бар 1-15 аятларда шулар турында сөйләнә. Җиннәр Аллаһ Тәала тарафыннан халык кылынган мәхлуклар, аларны Аллаһ Тәала уттан яратты. Алар да безнең кебек үк, кешеләр кебек үк, алар да акыллы җан ияләре һәм инде аларның да шәһвәтләре, аларның да теләкләре бар. Һәм аларны да Аллаһ Тәала безнең кебек үк аңа буйсынып, гыйбадәт кылып яшәргә яратты. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вассаламның Коръан укыганын ишетәләр һәм иман китерәләр бер төркем җин. Мисал өчен бу турыда җин сүрәсендә әйтелә. Инна сами'на Qur'аnan аҗаба. Дөреслектә без ди үзенең төзелешендә булган, гаҗәп булган, матур булган, мугъҗиза булган Коръанны ишеттек ди. Яһди иля рушди фа аманна бих ва лан нушрика би раббина ахада. Ул Коръан ди хаклыкка, туры юлга күндерәдер ди. Һәм без бер вакытта да Аллаһ Тәаләгә инде тиңдәшне китермәбез ди. Һәм инде шушы җиннәрнең сүзләрен Аллаһ Тәала Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламга индерә, вахи итеп. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам аларны бит күрмәгән була. Ләкин Аллаһ Тәала хәбәр итә, бер төркем җин Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам сәбәпле ислам динен кабул иткән. Бу вакыйганың нәтиҗәсе нәрсә була? Монда бер вакытта да мөселман кеше үзенең теге эшләгән эшеннән туктап калырга тиеш түгел. Ягъни ихластан тырышлыгын күрсәткән очракта Аллаһ Тәала бүтүней көтмәгән кавымнарны, бүтүней көтмәгән халыкларны дингә китерергә мөмкин. Һәм менә бу Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассаламга яңа көч белән инде дәгъватын башлап җибәрергә ярдәм итте. Ул Зәйд ибн Сабиткә, Зәйд ибн Хариса радиллаһу анһуга әйтә, әйдә Зәйд киттек ди. Тегесе әйтә, кайда ди? Мәккәгә ди. Аллаһ Тәала безгә күрсәтер ди юлларны ди. Һәм чынлап та менә бу вакытта аерым кешеләр ислам динен кабул итә башлыйлар. Мисал өчен Туфайл радиллаһу анһу ад-Дауси, Даус кабиләсеннән килеп, Туфайл инде бик мәртәбәле, хөрмәтле кеше була. Аңа инде әйтәләр, Мөхәммәдне тыңлама дип, инде Мәккә мөшрикләре аны инде урап алалар. Ул инде башта чынлап та тыңламаска була, ләкин инде үз-үзенә әйтә, мин бит акыллы кеше ди. Мин акыллы кеше, әгәр дә хаклык дөрес дип тапсам аны сүзләрен ди, кабул итермен ди. Әгәр дә дөрес булмаса, мин аны инкар итермен ди. Нигә миңа кешенең фикере кирәк ди. Һәм чынлап та ислам динен кабул итә. Абу Зәр радиллаһу анһу, ул инде туганын җибәрә, туганы барып кайта, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вассалам турында сөйли, аңа Абу Зәргә җитәрлек булмый. Һәм ул кеше фикерен, кеше сүзләрен тыңламас өчен, белмәс өчен юнәлә Мәккә шәһәренә. Һәм ул беркемнән дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам турында сорамый. Үзенең үз күзләре белән аны күрәсе килә. Бер көн тора шушы Кәгъбәтуллада Мәккә мөшрикләре йөри, ул күзәтеп утыра. Һәм Гали радиллаһу анһу килә, күрә моны, син ди читтән килгән кеше булса кирәк ди. Тегесе әйе дип әйтә. Синең ди кунарга җирең бармы соң ди? Юк ди. Әйдә безнең белән киттек ди. Һәм инде алып китә Гали радиллаһу анһу, үзендә кундыра. Бер нәрсә дә сөйләмәй дә, бер нәрсә дә сорамый да. Икенче көнне тагын шул ук әйбер була, өченче көнне тагын шул ук хәл. Һәм инде Абу Зәр радиллаһу анһу Галидән ниндидер бер ышанычлы кеше икәнлеген күрә. Гали радиллаһу анһу инде сорый аннан, син ди нинди максат белән килдең соң? Нәрсә кирәк сиңа монда? Тегесе сөйли, син минем ләкин ди сүземне берәүгә дә әйтмә ди. Әйтмәскә дип сүз бирә. Мин ди ишеттем монда Пәйгамбәр бар икәнлеген ди, һәм үз күзләрем белән күрәсем килде ди.
Гали радиаллаху анху инде сөйініп әйтә, әлбәттә ул чынлап та хактан да ул пәйгамбәр ди. Мин де иртәгә сине аның янына алып барырмын ди. Әгәр дә син минем арттан гына бар, әгәр дә ниндидер бер куркыныч әйбер булса, мин дә иелеп аяк киемне әйбәтләгән кыяфәт чыгармын ди. Син инде үтеп китерсең ди. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына алып бара. Абу Зар радиаллаху анху бу әйтергә кирәк, Гыйфар кабиләсе ул юлларда урнашкан кабилә була. Мәккә мөшрикләре шуннан караваннар йөртә торган булалар. Һәм Гыйфар кабиләсе менә шулардан акча савып, шушылай итеп яши торган була. Алар белән дуслыкны Мәккә мөшрикләренә тоту бик кирәк була. Һәм Абу Зар радиаллаху анху Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына керә, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан тыңлый һәм иман кабул итә. Иман ислам динен кабул итә. Һәм инде ул ачыктан ачык Мәккә мөшрикләренә шушыны игълан итә үзенең динен. Тегеләре инде аннан Гыйфар кабиләсеннән икәнлеген белгәч, аңа инде артык зыян салмыйлар. Аннан соң Димат әл-Азди дигән кеше. Бу инде үзенчә өшкерүче кеше була, җин куучы кеше була. Шулай дип, һәр хәлдә үзен шулай дип уйлый торган була инде. Димат әл-Азди Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям турында ишетә хәбәрләрне. Һәм ул ихластан менә чын күңелдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны кызгана. Һәм әйтә, менә барам да ди, аны өшкерәм ди. Моның өчен ди, акча да алмыйм ди, терелеп китсә нинди файда булар ди. Һәм инде шушы кеше менә бу ихластан бит инде эшен эшләргә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны күрә, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтә, үзенең тәкъдимен менә мин сезне өшкерермен ди, иншалла шушы җинеңне куырмын, син төзәлеп әйбәтләнеп китерсең ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янәдән без аның күркәм хылыклы икәнлеген күрәбез. Ул шушы тәкъдимне тыңлап бетерә. Ул бит хаклыкта. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям хактан да Аллаһның илчесе. Ул шушы кешенең тәкъдимен әллә теге шарлатан дип әйтеп булмый инде, ләкин инде ул үзенә чынлап та ышанган була инде ул куучы, җин куучы икәнлегенә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушының сүзен тыңлап бетерә һәм әйтә: Innal hamdalillahi nahmaduhu innal hamdalillahi ahmaduhu wa asta'inuhu дип, ягъни мәшһүр булган менә шу күп кенә кешеләрнең вагазларын сөйләгәндә башлап җибәрә торган кириш сүзе дип кулланабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, дөреслектә барча мактаулар аңа гына, Аллаһ Тәгаләгә генә ди. Без аннан гына сорыйбыз, аннан гына ярлыклауны ялварабыз, аннан аңа гына сыйнабыз ди. Чынлыкта ди, кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичкем туры адаштырмас, кемне Аллаһ Тәгалә гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс ди. Шаһидлек бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ялгыз ул аның тиңдәше юк ди. Һәм менә шушы гарәпчә вариантын дип әйтик инде, менә шу Димат әл-Азди тыңлагач, ул гаҗәпләнә. Ничек итеп ди кеше шундый теге күп мәгънә сыйдыра торган сүзләрне әйтә ала. Бу әйтә, тагын ди, тагын сөйләле шуны ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тагын сөйләп чыга шул сүзне. Бу инде тыңлыйда тагын сөйләде. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям өченче тапкыр шушы сүзләрне сөйләп чыга һәм инде Димат әл-Азди ул ислам динен кабул итә дип әйтелә. Менә шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям айрым кешеләргә инде Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән динне җиткерә башлады һәм тегеләре җавап бирә башлады. Шул ук беренче әйтелгән Туфайл әд-Дауси, ул Даус кабиләсендә бик хикмәт белән эшне алып бара. Кайту белән дә ул теге әтисенә дә әйтә, әти якын килмәде, мин сезнең диндә түгел ди. Тегесе, улым ди, синең динең минем динем инде ул ди, нинди дин ул ди. Тегесе улы сөйләп бирә, нәрсәдән гыйбарәт икәнлеген әтисе ислам динен кабул итә. Хатыны инде каршы алырга чыккач, хатынына әйтә, якын килмәс, син без ди төрлечә хәзер ди. Нәрсә ди, мин ди икенче дин кабул иттем ди. Синең динең минем динем инде ул ди, хатыны да ислам динен кабул итә, ләкин кабиләсе ислам динен кабул итми тора. Менә ул кабиләдән Абу Хурайра радиаллаху анху кабул иткән була. Бик мәшһүр кеше ул безнең ислам шариғатында Абу Хурайра радиаллаху анху. Бер вакыт шушы Туфайл белән ул җитәкче бит инде киләләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга бәддәга кылдырырга шушы кабиләсенә, Даус кабиләсенә. Эй Раббыбыз, эй Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, сорайлы шушылар өчен ди, Аллаһ Тәгалә менә җавап бирмиләр, хаклыкны күрмиләр, Аллаһ Тәгалә юкка чыгарсын аларны ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кулларын күтәрә дугага, һәм инде бөтенесе уйлый битте ди. Даус кабиләсен битте, һәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларга каршы дуга кыла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, эй Раббым, Даус кабиләсен хидаяткә күндер ди. Һәм алар исламга киләләр.
Alloh Rabbimiz har barchalarga iymon, tavfiq, hidoyat, istiqomatlarni nasib etasaydi.